Milli университет бик кирәктер дип уйлыйм. Чөнки менә гаиләдә яшь гаилә төзелә, бала туа һәм әти-әни уйлый башлый. Татарча укытып, татарча юнәлеш биреп, безнең балабыз мәктәптән соң кая барыр дигән менә бик зур сорау туа. Ул җәмгыятьтә шушы татар телле булып үзенең урынын таба алырмы дигән. Минемчә, татар халкына милли университет бик кирәк. Үзем укыйм сәнгать институтында, Уфа шәһәрендә һәм БГУда. Безгә белемне бирәләр рус телендә, но үзем мин татар телендә алсам бик кызыклы булыр иде. Шуңа күрә телим ул университеты булса бик әйбәт булыр иде һәм үзем укый алмасам да университетта үземнең балаларым укыса бик шат булыр иде. Мен уйлыйм, что милли университетлары безгә бик тә кирәк. Ничек безгә түгел, ничек безнең балаларга, подрастающее поколениегә кирәк. Мы считаем, что национальный университет он необходим. Даже для нас, как жителей, которые находятся за 3500 километров отсюда, это очень важно смотреть, наблюдать, а самое главное, свое поколение, которое можно передавать, которое можно направлять, своих ребят, своих детей, жителей с малых деревень, которые составляют нашу область, вот, чтобы они приезжали, чтобы они учились, чтобы они развивались. Но самое главное, приезжали и передавали свой опыт следующему поколению. Татар милли университет татарга керек. Ул нәрсәгә керек? Алар инде үзенең тарихны белә өчен, үзенең телне белә өчен, аннан соң үзе милли турында белә өчен, аннан соң культур. Безнең киләчәк буыннарга татар телен, тарихыбызны, мәдәниятыбызны җиткерергә кирәк. Шуның өчен әлбәттә татар университетын оештырырга тиешбез. Я думаю, что это необходимо, поскольку люди все равно знакомятся, общаются, и это продолжение нашей культуры, конечно же, традиций и обычаев, как я считаю, потому что в обычных университетах этого не дают. Ну, минемчә, милли университет ул кирәкле нәрсә, чөнки кайда институт, университет, анда фән. Кайда фән ул, наука двигатель прогресса дигән. Безгә татарларга минемчә шундый кирәк, чөнки милли университетында анда яшьләр укыйлар. Минемчә, яшьләр, без яшьләр, безнең кулда татарларның киләчәге, аның өчен безгә кирәк. Халыкның үсеше өчен, алгарышы өчен, кешеләрнең, яшьләрнең татар телендә фикерләү кирәк, икътисад, сәяси, хукук темаларын туган телебездә күтәрү кирәк һәм туган телебезне кулланып, ул темаларга фикерләргә белү кирәк. Шуның өчен минемчә милли университет бик кирәкле әйбер һәм бу инде идея, бу проект чынлыкка ашса берәр кайчан ала берсә, безнең халкыбыз өчен бик зур мөһим эш булачак бу.